Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde яңалыклар чыгарылышы бүген сезне мен Рамиля Сәләмова сәламлим. Узып барыш атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Геройларны истә тотыйк. Кичә хәтер һәм кайгы көне билгеләп үтелде. Дәүләт программалары гамәлдә. Китапхана 3 миллион сумлык грант тоткан. Мәчетләр күп булмый, районыбызда 2 мәчет төзелешенә старт бирелде. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Сугыштан һәм хезмәт даны мемориаль комплексында матәм көне Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә митинг узды. Район хакимияте, оешмалар, хукук саклау органнары вәкилләре һәм волонтерлар мәңгелек ут янына җыелдылар. Биредә хәтер шәме бөтен Россия акциясе дә үткәрелде. Хәтер һәм кайгы көненнән Лейлә Шәймиева репортажы. Моннан 82 ел элек 1941 елның 22 июнь көнендә 12 сәгать 15 минутта СССРга фашист Германиясы һөҗүм итә. Та иң куркыныч һәм кан куйгыч сугыш башлана. Бу афәт һәрбер йортның ишеген шакый. Бүгенге датада без ветераннарны, тыл ветераннарын искә алабыз. Үзебезнең геройларыбызны искә алабыз. Һәм инде шул вакытларда колхозларда эшләп, тылда эшләп, заводларда эшләп, bütün әйбердә җиңү өчен дигән, барлык әйбердә җиңү өчен дигән девиз белән яшәгән үзебезнең горур халкыбызны искә ала торган көн. Хәтер көне һәр вакытта безнең күңелләрдә бер үзенең урыны бар. Чөнки һәрбер зәби бабасын үткән гомерне искә ала. Барыбызның бер теләк дөньялары мен тыныч булсын. Менә безнең бу беренче сыйныф укучылар белән традицион рәвештә елда саен киләбез. Алар үзләренең сүзләрен җиткерәләр. Амалар да бер теләктә, илләр тыныч, матур булсын. Кайгы һәм хәтер көне минем күңелемдә бик сагышлы булып саклана. Чөнки мин аның сугышның кичкенә булсам да сугыш эчендә үскән бала. Мин аларның немецларның пленнарында күрдем. Безгә кергән землянкада ятканны да беләм мин. Безнең күбрәк землянкада ятып булды. Чөнки мин Украина җирендә, Львов өлкәсендә туган бала. Митингта район башлыгы Альберт Хуҗин, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов, шагыйрә Лилия Садриева, чыгарылыш сыйныфлар исеменнән Мөслим лицей укучысы Зөһрә Минхаҗева чыгышлары тыңланды. Халык язучысы Фуат Садриев сүзләре белән әйтсәк, Бөек Ватан сугышы китергән михнәтне, бизмәннәр белән генә үлчәп булмаган авырлыкны сугыш чоры китаплары күтәргән. Мондай сугыш афәтләре инде яңа кабатланмасын. Без инде менә яшь солдатларыбызны үзебезнең Украинада хезмәт итүчеләрне исән сау кайтуларын теләп калабыз. Сугышларның бетүен, тыныч тормышта яшәүне өмет итеп калабыз. Митингка җыелучылар һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алды. Чара ахырында мәңгелек ут янында һәйкәлләргә чәчәкләр салынды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Тагын бер геройны искә алдык. Күбәк авылында Фаттахетдинов Илгиз Илдус улы истәлегенә элмә такта куелды. Украинада барган махсус хәрби операциядә һәлак булган райондашыбызны искә алырга район башлыгы Альберт Хуҗин авылдашлары, якыннары җыелган иде. Илгиз Фаттахетдинов чын патриот, илебезнең сөекле улы буларак безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Халык үзенең батырларын бер кайчан да онытмас. Илгиз безнең бик ачык күңелле, елмаеп кына тора торган, ярдәмчел егет иде. Мәдәният йортында эш булган чиракта да ярдәм итәргә әзер иде. Әнсә паша кыргыз киләм диде. Спортка гашык иде. Гомумән аның күңеле шулкадәр чиста, шулкадәр ярдәмчел егет иде. Без аны бик сагынабыз. Илгизнең кечкенәдән хәрби буласы килгән. 2019 елда хәрби хезмәтен төгәлләгәч, контракт төзеп кабаттан хезмәт итәргә кала. Украинада махсус хәрби операция башлангач, 2 дәүләп тормыйча илебезне якларга алына. Тик контракт төзеп 1 айда вакыт үтми, фаҗигале төстә вафат була. Әни мин отпускадан киткәчтен контрактны озынайтамын диде инде. Контрактны озынайтты да, сразу алып киттеләр дә инде. Алып китеп 1 айда булмады, августның 10-сында хәбәр бирделәр. Улыма күпме әйттем, улым әйтәм, өйдә кайтмында дидем инде. Юк, әни минем военный баласым килә диде. Кызыклы гел бергә булдык инде. Кызык әйберләргә искә төшә. Иткәләшә идек тә инде. Шушылай булуы бик кызганыч. Гел уйламадым да. Гел кайтыр шикелле.
Илгиз турында укытучылары, ауылдашлары да жылы истәлекләр белән уртаклашты. Җыр телле, бер үк вакытта спортка һәм сәнгать дөньясына гашыйк кеше иде диләр аның турында. Мәктәптә уку чоры инде кеше гомеренең иң гүзәл чорының берсе. Илгиз дә инде мәктәптә укыганда иң тырыш, актив укучыларның берсе буларак истә калды. Аның инде башкалардан аерылып торган сыйфаты ул хезмәтне бик ярата иде. Кушылган эшне, тапшырылган вазифаны һәр вакыт җиренә җиткереп үти иде. Укыган дәвердә инде бик актив булды. Bütün спорт ярышларында, төрле чараларда бик актив иде. Шуңа инде без аны хәзерге вакытта укучыларга да сөйләп торабыз. Шундай күңелләрдә калды бит инде ул. Тыныч йокласын. Илгиз Фәттахетдинов Россия Федерациясы президенты Владимир Путин карары белән Украина территориясендә махсус хәрби операция барышында күрсәткән батырлыгы өчен үлгәннән соң дәүләт бүләге батырлык ордены белән бүләкләнде. Илгиз Фәттахетдинов истәлегенә 1 минутлык тынлык игълан ителгәннән соң район башлыгы белән Ирина ханым Элмә токтаны ачты. Элмә токта астында кечкенә өстәл. Кысадагы фотосурәттән Илгиз елмаеп тора. Бу елмаю Илгиз, аның матур эш гамәлләре бүген якыннарына җитми. Яуда шәһид киткән райондашыбызның урыны Ижмахта булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба җирлегебездә яшеллекне саклауга, территорияны төзекләндерүгә зур игътибар бирелә. Оешма предприятиеләр, мәгариф учреждениеләре һәрдаим субботникларга чыга. Экологияны саклау белән бәйле эко-йоз конкурсында да мөслимләр елда бик теләп катнаша. Җиңүчеләр турында киләсе сюжетта. Чисталык экология кысаларында 1 апрельдән 31 майга кадәр районда эко-йоз конкурсы үтте. Катнашучыларның активлыгына карап, әлеге конкурска нәтиҗәләр ясалды һәм төрле номинацияләрдә җиңүчеләр билгеләнде. Район хакимиятенең актлар залында эко-йоз конкурсы җиңүчеләрен бүләкләү чарасы үтте. В Мусумском районе ежегодно участвует очень много участников. В течение конкурса должны проводиться эколого-просветительские мероприятия. Это посадка деревьев, уборка прилегающих территорий. Балаларга билим бирү учрежденияләре арасында активистлар барланды. Күбәләк балалар бакчасы иң яхшы эко балалар бакчасы исемен алды. Гимназия мәктәбе иң яхшы эко мәктәп. Мөслим авылының кооператив урамы 27 адресы буенча урнашкан йорт иң яхшы эко ишек алды исемен алды. Әлеге ишек алдының чисталыгы, матурлыгында Дәминовлар гаиләсенең хезмәте зур. Орлык излибез, тегесе монысы уже планда кайда нәрсә чәчә, чтобы матур не булсын дип. Соң расада толып китәбез дә уже тәрәстә. Расада тулгач инде вакыт җиткәч чыгарабыз. Менә быел вакыт бутты чыгардык. Мороз бәрге бетерде. Күбәләк балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр чисталыкны сакларга өйрәнә. Алалар төркеме балалары өчен табигать, аны саклау турында белемнәрен арттыру максатыннан һәр даим төрле викториналар оештырыла. Егетләр, кызлар өй һәм урман хайваннарын аерырга, чүп-чарны сортлап бүләргә өйрәнә. Викторина барышында балалар макулатура җыйну мөһимлеген дә аңлый. Без кушларны өйрәнәбез, хайваннарны, урамнарны җыйстырабыз. Шуны ташларга öğreniriz. Чисталык экология кысаларында Мөслимдә барлыгы 16 меңнән артык агач утыртылган. Әлеге акциядә якынча 9 мең райондашыбыз катнашкан. Рамиля Сәләмова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим үзәк китапханәсе мәртәбәле кунакларны кабул итте. Яңартылган китапханәне тантаналары оештыру өчен Татарстан Республикасы Яшүсмерләр китапханәсе директоры Наиля Вәлиуллина, шулай ук Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең әйдәүче китапханәчесе Гөлнара Фәтхуллина, республиканың район һәм шәһәр китапханәләре җитәкчеләре, методистлары килгән иде. Мөслим үзәк китапханәсе модельле китапханәләр төзү буенча конкурста катнашты һәм җиңүче исемен яулады. Китапханә 3 миллион сумлык грант тотты. Бу инде безгә бик олы ярдәм. Китапханәбезгә яңа мебельләр алдык, 1 миллионга китап фонды тулыландыр. Яңа интерактив уеннар алдык. Хәзер инде замана таләпләренә туры китереп инде балаларны китапка тартырга кирәк. Бу инде өстәмә бер яңалык. Укучыларыбызны инде тартырга, җәлеп итәргә китапханәгә бер усул. Бой тарихлы, заманча җиһазландырылган Мөслим үзәк китапханәсе үз эшчәнлеген хәзер модельле китапханә буларак башлап җибәрә. Мөслим үзәкләштерелгән китапханәләр системасы район халкына тугры хезмәт итә. Биредә эшләүчеләр өчен дә бөтен уңайлыклар тудырылган. Нәзрәк тәҗрибәләр булырга инде
Үзебездә катнашабыз бу конкурсларда, республиканыкында да, федеральныйында да инде. Әле менә пока инде уткан юк, но алда инде ышанып калабыз. Шушылай матур итеп китапханалар ачырга үзебездә дә. Без Күпмара районыннан килдек. Бүгенге семинарда катнашырга. Безнең китапханаларга күп булса да калгандагы китаплар җитми. Татарча матбугат без менә татарча китаплар укучылар арасында бик популяр бит инде, яңа авторларны гел сорап торалар. Яшьләр шулай ук үзләренең яңа чыккан басмалар белән бик кызыксыналар. Безнең Биектау районында модельле китапхана 2020 елда ачылды. Аллага шөкер, безнең Биектауыбызда да бар. Модельле китапхана бу шатлыклы, куанычлы мизгелләр дип әйтергә кирәк. Бөтен мөслим халкына бу инде зур бәйрәм, зур шатлык. Тантаналы шартларда Кызыл Тасманы кисеп, кунаклар китапханага үтте. Китапханада яшьләр өчен бункер дип исемләнгән китап уку өчен яңа уңайлы пешмәк ясау китапхананы тагын да ямьләндереп җибәргән. Грант тоткач китапхана тагын да яңарып киткән. Икенче кат төрле зоналарга бүленгән. Уңайлы һәм йомшак кәнәфиләр, өстәл урындыклар, идәннән түшәмгә кадәр матур биек стеллажлар булдырылган. Китап фонды яңа әдәбият белән дә тулыландырылган. Шулай ук бүлмәдән чыкмыйча төрле төбәкләргә, музейларга, экскурсиядә үткәрергә була. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Июнь айының 3-нче якшәмбесендә медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Район хастаханасы хезмәткәрләре бәйрәм уңаеннан район башлыгы Альберт Хуҗинның котлауларын кабул итте. Хастахананың баш табибы Домир Сөләйманов хезмәттәшләрен котлап, эшләрендә уңышлар теләде. Бәйрәм уңаеннан халык сәламәтлеген саклау эшчәнлегендә казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен район поликлиникасының югары категориялы хатын-кызлар табибы Райхана Ахкиямовага Татарстан Республикасының атказанган табибы исеме бирелде. Намуслы хезмәтләре өчен балалар участок табибы Мәдинә Сәлимовага, гомум практика табибы Шәфкать туташы Дилә Рахмаевага, участок табибы Шәфкать туташы Лейсән Хабирова Россия Федерациясының сәламәтлек саклау министрлыгына рәхмәт хаты тапшырылды. Сәламәтлек саклау өлкәсендәге намуслы хезмәте өчен участок табибы Алсу Таишева Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының рәхмәтен алды. Бер төркем медицина хезмәткәрләре район башлыгының мактау грамотасына лаек булды. Район хастаханасының мактау грамоталары белән бүләкләнде. Дәвам итәбез. Шуганка һәм Күбәк авылларында төзеләчәк мәчетләргә нигез салу чарасы үтте. Бирдә район башлыгы Альберт Хуҗин, район хакимияте вәкилләре, иганәчеләр, Шуганка һәм Күбәк авылында яшәүчеләр катнашты. Башка төбәкләрдә яшәп, әлеге авылларга карата битараф булмаучылар да шактый иде. Әлеге чараларда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Шуганка авылындагы мәчет Ленин урамында урнашачак. Районыбыз өчен мөһим чара белән кунакларны район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрикләде. Алланың рәхмәте белән бар эштә ничек кирәк, шулай иттереп үзенең җае белән бик җайлы гына эшләнеп бара. Теге үзенең вакытында эшләнеп бара бөтен әйбер, шуңа күрә инде Алланың рәхмәте белән монда да бик матур мәчетебез басыр дип уйлыйбыз. Яңа мәчет төзелеше әкренләп якын көннәрдә үк башланачак. Төзелешек Аллаһ йортының бик зур булмавы билгеле булса да, әлегә аның кайчан файдалануга тапшырылачагын әйтә алмадылар. Белгечләрнең сүзе буенча, мәчетне булдырыр өчен якынча 8 миллион акча кирәк булачак дип планлаштырыла. Чыннан да бу әйберне баланы авыл җирлеге көтеп алды. Шуганка авылы халкы бик актив катнаштылар. Бу эштә үзләренең тәҗрибәләрен күрсәттеләр. Тагын да бер дәлилләделәр үзләренең тырышлыгын. Шушы бердәмлекләре белән раслап, шушы эшне башкарырга ният кылдылар. Шуганка авылында булачак мәчетнең имамы килгән кунакларга котлау сүзләрен җиткерде. Эштәлекле чыгышлардан соң яңа мәчет төзеләсе нигез урынында тантаналы рәвештә беренче казаклар кагылды. Biz инде мәчет төзергә җыендык. Безнең бөтен шартларыбыз эшләнде. Электричество, ут куелды. Монда газ безнең кырыйдан гына үтә, суда кырыйдан үтә. Авыл халкы бик тырышып шушы мәчетне салырга үзләренең теләкләрен белдерделәр. Күбәк авылында төзеләсе мәчетнең урыны очраклыгына сайланмаган. Анда электә мәчет булган. Мөселманнар Күбәк авылының Гвардия урамында төзеләчәк мәчеттә тиз арада җыела алырлар дип ышанасы килә. Шул мәчет өчен авыл халкы һәм безнең муллабыз бик нык сөенде. Рәхмәт яусын, монда катнашкан барлык халыкка һәм эшмәкәрләргә рәхмәт яусын. Мәчетебезне салып, исән-имин салып чыгып, мәчетләребезгә йөрергә насип булсын.
Билгеле булган Күбәк авылы мәчете якынча 40-60 кешегә исәпләнгән. Корамалы һәм Күбәк авылларының имамы Сөләйман хәзрәт Хафизов та әлеге изге эштә матди ярдәм күрсәтүчеләргә чиксез рәхмәтләрен җиткерде. Безнең авылыбыз бетмәячәк иншалла. Шушындый халык булганда, үзебезнең шушындый улуг имамнарыбыз, ниләрбез безгә үзләренең ниләрен калдырдылар. Biz инде хурурланыйк үзебезнең бабаларыбыз, үзебезнең әбекәйләребез белән. Һәм шушы үзебезнең күбәгебезнең ире шушы данын киеп кайтарыйк җәмәгать. Аллага шөкер, бүген Аллаһның рәхмәте белән шушы бер көндә ике җирлектә, ике авылда беренче ташларын куйдык. Инде Аллаһ Тәала ярдәме белән авыл халкы шушы җирлек ярдәме белән сәбәпчеләре белән инде әкрен генә сафка басыр дип төзелер дип өметләнеп калабыз. Инде Аллаһ Тәала җиңеллеген бирсен, бәрәкәтен бирсен. Аллаһ йортының негезенә тәкъбир итеп казы кагылды. Күбәк мәчете төзелешенә ярдәм итәргә теләүчеләр үз өлешен кертте. Мәчет райондашларыбызның уртак тырышлыгы белән тиз арада сафка бассын дип телик. Рамиля Сәләмова, Динар Нурытдинов, Муслим телевидениесе. Җирлегебездә эшләүче оешма предприятиеләр белән танышуны дәвам итәбез. Район җирләреннән файдалану, аларны саклау өчен Росреестр җавап бирә. Бүген алар җир бүлүдә кирәкле геодезия пунктларны барлау белән мәшгуль. Тулырак киләсе сюжетта. Урман, басу, бакчаларда шушындый мәддәләргә топ булучылар моны кирәкмәгән тимер багана дип кенә уйларга мөмкин, ләкин бу хөкүмәт өчен бик кирәкле һәм мөһим әйбер. Белгечләр аны геодезик мәйданчык дип атый. Геодезия мәйданчыгы яки геодезия пункты урнашу җирен исәпләү өчен мөһим элемент. Гади телдә әйткәндә, җир биләү шикләрен билгеләү өчен хезмәт итүче координатлар ноктасы. Геодезия пунктлары Муслим районында 20нче гасырның 60нчы елларында куела башлаган. Бүгенге көнгә аларның барысы да саклана алмаган. 35 геодезия пунктының 7се генә үз бурычларын тулысынча башкара ала. Геодезик приборлар нигезендә бу ноктаның координатларын чыттап чыгаралар. Махсус пластинкалар шундай җимри була, где-то 15 см диаметрда, шунда координаттарын язалар, һәм шул ноктаның Балтик диңгезеннән биеклеген язалар. Һәм 1 метр жарым түбәнлектә җир астына җирне чыгып, бетон белән залива итеп шул пластинканы урнаштырып куялар. Айдар Шәйхмәтов район җирләрен файдалану һәм аларны саклау буенча баш дәүләт инспекторы урынбасары. Ул җирләрне саклау, участокларның зурлыгын һәм чикләрен билгеләү өчен җаваплы. Бу эштә аңа геодезия пунктлары ярдәмгә килә. Геодезия пунктлары саны кимү сәбәпле координатлар системасында бушлыклар барлыкка килә. Әлеге пунктларның аралары зурайган саен төгәлсезлекләр күзәтелә. Бүгенге көндә бу нокталарны җыгып үткән өчен физик затларга карата 10 мең штраф каралган. Вазифаи затларга 50 меңгә хәтлек, юридик затларга 200 меңгә кадәр штраф каралган. Геодезия пунктлары җир участокларының шикләрен билгеләү һәм инженерлык эшләре өчен кирәк. Әмма 90нчы елларда бу пунктларны сүтә башлаганнар. Нәкъ шул вакытта алар югалана башлаган. Пирамидаларны металлга тапшырганнар дигән мәгълүмат та бар. Росреестр белгечләре дәүләт өчен мөһим бу объектларга кагылмавыгызны сорый. Геодезия пунктларын җимерүчеләр җаваплылыкка тартылачак. Рамиля Сәләмова, Динар Нурытдинов, Муслим телевидениесе. Тагын бер кызыклы теманы ачыклыйк. Балалар өчен пособие төрләре белән кызыксынучылар бар. Гамәлдәге законнар нигезендә эшләмәүче ата-аналар өчен берничә төр пособие каралган. Шуларның берсе йөклелекнең 12 атнасына кадәр исәпкә баскан очракта билгеләнүче йөкле хатын-кызга ай саен түләнүче пособие. Аның күләме мохтаҗлыкның комплексы бәясендә исәпкә алып, яшәү минимумының 50-100%-на кадәр билгеләнә. 1 февральдән хәрби хезмәткә чакырылучыларның йөкле хатынына бер тапкыр 36278 сум күләмендә пособие түләнә. Моның өчен йөклелек 180 көннән зуррак булырга тиеш дип аңлатма бирде район прокуроры урынбасары Ленар Әскәров. Әтиәненең берсенә шул исәптән эшкә урнашмаган очракта да бала туган очракта бер тапкыр түләү билгеләнә. Быелдан гаилә керемен исәпкә алып бердән пособие түләнә башлады. Тик гаиләнең һәр әгъзасына уртача кереме бер кешегә булган яшәү минимумыннан 2 артмавы шарт. 17 яшькә кадәр балалар өчен бердәем пособие регионда балалар өчен яшәү минимумының 50-75 яисә 100%-ын тәшкил итә һәм мохтаҗлыкның комплексы бәяләвен исәпкә алып билгеләнә.
Җирлегебез оста киң күңелле шәхесләргә бик бай. Без аларның барысында үзебезнең тапшыруларда күрсәтергә тырышабыз. Тагын бер райондашыбыз Зилә Җәлилова социаль хезмәткәр булып эшли. Менә инде 20 ел дәвамында ул өлкән яшьтәгеләргә ярдәм кулы суза. Зилә апаны өлкәннәр аеруча үз итә. Зилә Җәлилова белән якынрак коллегам Лилия Шәймиева таныштыра. Озак еллар өлкәннәргә социаль хезмәт күрсәтүче Зилә Җәлилова алар белән бергәләп тормыш авырлыкларын җиңә, ялгыз яшәүчеләрнең тормышларына ямь кертә. Тәскирә апа Вәли Мөхәммәтованы ул аеруча якын итә. Тыл ветеранына һәр килгәндә токмаш басып, өйләрен җыештырып, хуҗалык эшләрендә дә ярдәм итеп китә. Үз эшемне бик яратып башкарам. Башта безнең 6-7 кешеләр булды инде башлыктагы елларда. Әбиләремне яратып эшлим инде мин. Аларга ярдәм итәргә тырышам. Зилә апа Ознакай районының Камышлы авылы кызы. 10нчы сыйныфны тәмамлагач мәҗбүри колхоз эшенә сыер савырга билгеләнгән кызның 1 елдан тоткындагы вакыты төгәлләнә. Туганнарына кунакка килгән Мөслим егете Зиләгә бер күрүдә гашыйк була. Шулай итеп 19 яше чак тулган кыз ир хатыны булып куя. Зилә апаның Мөслимгә килен булып төшкәненә дә быел төгәл 35 ел вакыт узган. Үзенең туган кызы килә инде ул. Әйбәт итеп җыештыра, ашарларга әзерләшә, кызлар тәрбиясендә яши инде, шулар белән бергә эшләшә ул, тыңлаучан, чиста. Үзенең карамагында булган әбиләргә үз әнисе кебек карый Зилә апа. Алар урынына үз әниеңне куеп карарга, алар тормышы белән яшәргә, аларча уйларга да кирәк кой чагында ди Олы Җанлы райондашыбыз. Әбиләр өчен инде без психологта буларга кирәк, бөтен әйберне белергә кирәк инде юридический яктан да. Аларга ничек дип әйтим? Подход таба белергә кирәк инде. Һәрберсенә үзенчәлекле бит инде алар кешеләр. Аларга менә мин белмим инде, миңа барсы да әйбәт әбиләр туры килде инде. Өлкәннәр өчен социаль хезмәткәр сер сандыгы, киңәшче. Бик еш кына ул аңа күңел кәсәсен дә бушата. Социаль хезмәткәр булыр өчен яшәү зирәклеге дә мөһим. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Хәзер балалар хакында. Мөслимнең кая бер оешма предприятиеләре җәйгез чорда мәктәп укучыларын вакытлыча эш урыны белән тәэмин итә. Районның яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесе дә җәйге каникулларда балаларны эшкә ала. Җәйге сезонда 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге үсмерләр районның хезмәт һәм мәшгульлек үзәге аша вакытлыча эшкә урнаша. Пушкин урамында утыртылган чәчәкләрне тәрбияләү, чүпләрне утау, су сибү, чәчәк утырту белән мәшгуль алар. Бик теләп көтеп алабыз балаларны. Безгә алар уң кул кебек менә кирәк бит. Шулар алар безгә бик ярдәм итәләр. Без аларга бик рәхмәтле. Үзләренә алар эшкә өйрәнүен алып баралар һәм коллективта үзләрен тотырга өйрәнәләр. Акчаларын алып үзләре тотырга өйрәнәләр. Ике яклымында файда. Аларга да файда, безгә дә файда. Елда мәктәп укучылары безнең төзекләндерү оешмасында эшлиләр. Бик әйбәт эшлиләр, Аллага шөкер инде. Менә бүгенге көндә, хәзер бүгенге көндә Акбыенда, Сабантуй җирендә үләннәрне чабу, газоннарны чабу да хезмәт кылалар инде. Монда инде балалар белән эшлибез, Мөслимебезне төрле пишмагыннан матурлыйбыз инде, шуңа Мөслимебезнең кешеләре дә шушы һәрбер кешенең хезмәтен күрә белеп, һәрбер бөтенебез бергә бердәм булып, саклап, матур итеп яшәүләргә насыйп булсын. Хезмәт хакы укучыларга районның хезмәт һәм мәшгульлек үзәгеннән, районның төзекләндерү һәм яшелләндерү оешмасыннан түләнә. Күмәк эш һәр вакыт нәтиҗәле була диләр. Халык телендә Пушкин урамын Мөслимнең баумыны дип юкка гына әйтмиләрдер. Матурлык, төзеклек белән балкыган урамны гөл шүлмәге белән тиңләп булыр иде. Без елда бу эштә эшлибез. Мөслимнең бу чисталыгын, матурлыгын бергәләп сакласак иде. Теге елны беренче тапкыр бу мупиода эшләдем. Теплицада инде миңа бик ошады. Шуңа бу елда килергә булдым инде. Мин зарплатама телефон алырга уйлыйм. Теге елгы зарплатаны инде мин җыеп бардым. Шулар белән, бу елны шуларны бергә кушып телефон алырга телим инде. Мин быел инде 2нче ел эшлим. Миңа монда бик тә ошый. Безне күбәйбергә өйрәттеләр. Чәчәк сатау да беләбез, утырта алабыз да. Җыган акчаларны җыеп барабыз, җыган акчага нәрсә телибез, шуны алабыз. Авыл җирлекләрендә дә укучылардан хезмәт отрядлары оешты. Балалар авылдагы оешма тирәләрендә утыртылган чәчәк агачларга су сибә, чүп утый. Өлкәннәр белән бергә алар юл буйларын чистартуда һәм баганаларны агартуда да катнаша. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Балаларның жейгі ел темасын дауам етебіз. Жейнің бірінші күнінен оқушылар мектеп яны лагеріне ери башлады. Зарядка, ойынар, қызықты дәріслер білен шоуленуден қала экскурсияларға ерерге де вақыт таба алар. Бұны да Муслим гимназиясының мектеп яны лагері оқушылары Муслим информда қонақта болды. Her seferinin özgə жеті. Біздікі авалута. Шуға күрі hər bir yurtta оқияны яшы қорты. Біздің редакция эшчәнлеге турында шигырь язучылар юк иде әле. Муслим гимназиясе укучылары килү белән укытучылары иҗат иткән шигырьләрне сөйләде. Аннан укучылар газета чыгару процессы белән танышты, редакция хезмәткәрләре белән аралашты, газетаны версткалау процессын карады. Без бүген дуслар белән редакция киттек. Мин элек уй идем. Редакция икенче зданиедә тора иде. Менә анда газетны биргәннәр, мин сорадым. Bu gecit yaş karayışı olup kilgenler Ağır ettiler, yok kilgen. Min indi evbilere bir eskileydi. Tapar birinci kortlardan okuganlar. Rayonumuzda шығып келуші ауылытлары газетасын her kim bilirge тиеш, кіші яштан өк. Аны her bir yurtta aldırırga тиешлер деп ойлаймын мен, çünkü район газетасында районымыздың яңалыклары бик яхшы чагылып бара. Балалар Муслим радиосы эшчәнлеге, Муслим телевидениесе тапшыруларын әзерләү тәртибе белән дә танышты. Телевидение эшчәнлеге балаларда зур кызыксыну уятты. Бигрәк тә егетләр техникага мөкәббән китте. Операторыбызны сырып алдылар. Мәктәпләр белән хезмәттәшлек дәвамлы булсын. Балалар арасында киләчәктә журналист һөнәрен сайлаучылар да булыр дип ышанабыз. Әрамилә Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.